Күгәрсен районы Мурак авылында гомер кисереүсе кадерле тормыш иптәшем, атайыбыз, кайныбыз, олатайыбыз Сулпан Усман улы Әлмөхәмәтовты матур юбилейы 60 яшы менән кайнар котлайбыз. Күркәм гомер байрамы менән тәбрик итеп, ныклы һаулык, аяз күк йөзе теләйбез. Гаиләңә ныклы терәк булып, кадер хөрмәткә төренеп, озын-озак яшәргә язһын. Сулпан Усман улы 1960 елдың 18 февралендә Әлимгол авылында атаһы Усман, әсәһе Рәшидә Әлмөхәмәтовтар гаиләһендә икенче бала булып дөньяга килгән. Урта мәктәпте беткәч, 1977 елда Мурак авылына юл ала һәм һөнәрселек училищеһына укырга инә. 1978 елда әрме сафтарына алына. 2 ел Германияла хезмәт итә. 1982 елда туган яктарына кайтып, авылда шофер булып эшкә урынлаша. 1982 елдың октябрь айында Калдар авылы һылыуы Сәйфетдинова Фәния Дамир кызы менән кавышалар һәм мөхәббәт емештәре улдары Вадим һәм кызлары Гүзәлгә гомер бүләк итәләр. Хәзер инде улар да гаиләле. 2 ияне бер иянсәренә күрһәткән ихлас, эскерһез мөнәсәбәттәре, хәстәрлектәре, шаяртулары үзе бер күңел байрамы. Ияндәре менән һөйенеп бетә алмайдар, яратып туймайдар. Атайыбыз 27 ел буе баш автотранста водитель булып эшләй, озын юлдарда йөрөй. Тырыш хезмәте өчен бехисап мактау грамоталары менән бүләкләнә һәм 1996 елда Башкортостандың атказанган транспорт хезмәткәре исеменә лаек була. Әлеге көндә шәхси эшкуарлык менән шөгыльләнә. Атайыбыз гаиләнең ышаныслы калканы. Атайдарса талапсан да, кайгыртылсан да, гадел дә ул. Якындарына, тугандарына, авылдаштарына карата ихлас, юмарт мөнәсәбәтле кеше. Атай, әсәебез менән безгә бәхетле бала сак бүләк итеп, матур тәрбия биргәнегез өчен зур рәхмәт. Киләсәктә Ходай сәламәтлектән, именлектән, муллыктан айырмаһын. Туган көнең котлы булһын. Без һине яратабыз, горурланабыз. Иң изге теләктәр yetkерүсе тормыш иптәшең Фәния, улың Вадим, кызың Гүзәл, кияүең Наил, киленең Регина, ейән-ейәнсәрҙәрең Эмиль, Джалил, Мәликә. Хөрмәтле Сулпан Усман улы, юбилейығыҙ мүбәрәк булһын. Ходай һеҙҙе сәләмәтлектән, күңел тыныслығынан айырмаһын. Атай кеше ир баланың терәге таянысы, уртак була һәр бер сере, кайгыһы кыуанысы, кайгыһы кыуанысы. Бәхетле бала сагы өсөн рәхмәтем атай һиңә, иңдәргә терәп яшәйек әле бергә. Бәхетле бала сагы өсөн рәхмәтем атай һиңә, иңдәргә терәп яшәйек әле бергә. Бер утырып һөйләшәктә күңелләр бушап кала. Бу һәм дә һиңә атай, кәңәшкә мохтаҗ балам, кәңәшкә мохтаҗ балам. Бәхетле бала сагы өсөн рәхмәтем атай һиңә, иңдәргә терәп яшәйек әле бергә. Бәхетле бала сагы өсөн рәхмәтем атай һиңә, иңдәргә терәп яшәйек әле бергә.
Кайтам әлі туған йортқа, атайымдың янына. Ир егеттер хиске харан, тик мине һагынам, тик мине һагынам. Бәхетле бала сагысын, рәхмәтем атай һиңә. Иңдәргә терәп, яшәйек әле бергә. Бәхетле бала сагысын, рәхмәтем атай һиңә. Иңдәргә терәп, яшәйек әле бергә. Иңдәргә терәп, яшәйек әле бергә.